Хәерле көн, Гүзәл Фатыйма. Менә сез мәктәптә 25 ел балалар укыттыгыз. Бүгенге көндә сез репетиторство белән шөгыльләнәсез. Сез белүемчә, сез татар телен укыттыгыз и башлангычларын укыттыгыз. Менә бүгенге барган вазгыятькә, менә шушы татар телендә булган кайнашуларга сезнең мөнәсәбәтегез? Ул татар теле турында шушындый сүзләр чыга башлагач, бетерә, без татар телен дип әйтә башлагач, бик уйландым. Татар республикасында яшәп, татар телен бетерергә ярамый. Элек тә укыдык, хәзер дә укытырга кирәк. Ләкин менә укытуның методикалары юк. Дәрес программалары юк минемчә. Менә мин балалар белән репетиторство белән шөгыльләнәм инде хәзер. Берничә балада төрле китаплар. Минемчә, менә нинди китапларны карап чыктым мин. Уку китаплары, дәреслекләр. Литвинов дигән авторның китабы миңа бик ошады. Бөтенсе дә җиңелдән авыррак программа белән бара. Сүзләре балаларга бөтенсе дә аңлатыла. Рәсемләре бар. Ләкин менә нинди китапны алма, методика юк. Ничек укытырга? Менә англис телен ал. Англис телеме? Менә Питерсонны бик ачуландылар инде башлан Питерсон программасы чыкканда. Менә ул авторлар методикада язганнар, разработкалары бар, китаплары бар, дидактическийлары бар. Укытучы дәрескә барганда бөтенсе әзер дип әйтергә була. Татар телендә бер нәрсә юк. Мәктәптә татар теле кабинетына керсәң, портретлар эленеп тора. Бүтән бер нәрсә юк. Ну, гимн сүзләре бар, флаг бар, президент фоторәсеме бар. Бүтән бер нәрсә юк. Безнең бит менә психология буенча балалар, ну бездә инде күреп 90% информацияны үзебезгә алабыз. Күреп. Менә шундый таблицалар. Менә мәсәлән, 1-нче класс балалар, рус балалары килә татар телен өйрәнергә. Рәсемләр. Менә әтәч, рәсеме, сүзе. Шул әтәч буенча ребуслар, кроссвордлар, табышмаклар. Аны бит эшләргә була. Аны бит менә китап уйлап чыгарган кешеләр, нигә укытучылар белән сөйләшеп, фикер алышып, шундый фикергә килеп, нигә чыгармыйлар аны? Менә мин шуңа гаҗәпләнәм. Аннары икенчедән татар телен бетерү аны бит нәрсәдән китте? Ниндидер ата-аналар язганнар прокуратурага имештер, менә татар теле кирәкми. Ул бит нәрсәдән китте? Аның беренче сәбәбе балалар үзләре татар теленнән дәресне эшләмиләр, ата-аналар эшлиләр. Урыс баласы игә кайта, дәреслеген ача, ата-анасына мөрәҗәгать итә, нәрсә эшләсен әтияни? Әтиянинең вакыты юк беренчедән, икенчедән үзе дә бер нәрсә белмәй. Дөрес, менә шуннан китә. Менә тотыналар эзләргә күршеләрдә татар теле белә торган кешеләрне, нинди булса да бер татар ханымы кереп, тәрҗемә итә балага, булыша дип әйтә. Ну бала бит аны грамматикасын аңламый, ничек килеп чыкканын аңламый. Шуннан ул бала игә кайтып, дәресне үзе утырып эшләргә тиеш. Менә мин эшләгәндә безнең бер завуч бар иде. Ул хәзер дә исән, эшләми инде лаеклы ялда. Ул гел әйтәдер, ул үзе рус теле укытучысы. Кайсы мәктәп бу? Казан шәһәренең? Казан шәһәрендә 114-нче мәктәптә эшләдем мин, беренче шунда башладым. Людмила Степановна дигән завуч бар иде. Шул әйтәдер, мы должны работать на домашние задания. То есть без мәктәптә дәрестә балаларга аңлатырга тиеш. Шулай итеп, алар игә кайтып үзләре эшләрлек булсын. Ата-аналар бала белән утыра алмаса репетитор кирәк. Шуңар күрә балаларның укыйсы да килми, аларның укытучыга карата ихтирамы да юк. Менә бала авырып килде ди, мәктәпкә килә. Менә мин авырдым, миңа менә шушны аңлатыгыз дип укытучыга мөрәҗәгать итсә, укы, дәреслектә бөтенсе язылган. Аңламасаң репетитор ал. Менә шул сүзне миңа бер бала әйтте. Бер ай больниста ятып чыккан бала. Ул килде дә миңа, менә Гүзәл апа, менә шулай аңлатыгыз әле миңа дип. Ата-ананың акчасы булмаса, нинди репетитор? Элекке укытучылар дәрестән калдырып, аңламаганны аңлатып, авырган балага аерым игътибар итеп, кал әле бүген дәрестән соң мин сиңа аңлатам бит. Аңар бит
10 сәгать вакыт кирәкми, 10 минутта кай вакыт аңлатырга була. Шуңа Но- күрә укытучының дәрәҗәсе дә юк хәзер, укытучыга ихтирам да юк хәзер. Иң башыннан башласаң, мәктәпне бетергән бала укырга кая бара? Мгм. Мин мәктәпне бетергәндә мин укытучы буласым килә дип педучилищега кердем, эшләдем 3 ел, аннары гына институтка заочно кердем. Ә хәзер кем керә? Акчаң җитсә бу институтка, акчаң җитмәсә бу институтка. Педагогикта укытучы менә бер потоктан укытучы булып эшләгән, теләп эшләгән кешеләр бик аз. Беренчесе, икенчесе, менә минем бер иптәш кызымның кызы бетерде быел институт, мәктәпкә керде укырга. Мәктәпкә кереп бер нәрсә белми бала эш буенча. Анда бит класс җитәкчелеге дә бар. Обедка карточкалар белми, план ничек төзергә белми, тематический планнарны белми. 1 сентябрьгә кереп дәрестә нәрсә сөйләргә дә белми. Безне аңар педучилищеда өйрәттеләр. Мин инде институтны начар дип әйтмим, ләкин миңа институт диплом бирде, ә белемне педучилище бирде. Хәзер укыту әсбапларын сез ничек төзер идегез? Минемчә, менә беренче база иттереп Литвинов китабын алырга кирәк. Шул китап буенча дидактическийлар, наглядность, рәсемнәр, ребуслар бит кызык булса, бала укый. Шулай бит? И гади булса, Гади булса, аңлаешлы булса. әйе, аңлаешлы булса. И укытучыларны барыбер мәктәпкә, менә укытучыларга зарплата күтәрдек диләр, зарплатаны күтәреп, укытучыларны барыбер тотып булмый. Теләмәгән укытучы эшләми. Теләп эшләгән укытучы кирәк. Кызык укыткан укытучы кирәк. Яннары кәгазь эше бик күп укытучының. Бик күп кәгазь эше. Бик кирәкмәс кәгазьләр тутырырга кирәк. Минем иптәш кызларым эшли мәктәптә, мин беләм аны. Шуңа күрә шуны әйтәсем килә. Элек алай күп түгел иде. Информация да әзрәк иде. Тахта белән акбур гына иде. Хәзер компьютер заманы. Барбыр балаларның кызык итеп укыткан укытучылар юк. Мәктәпкә керәсең, класста поликлиникага кергән кебек ап-ак стена. Таблицалар да юк. Элекке тахталарда таблицалар торадыр, ул таблицалар буенча балалар барбыр күреп аңында ятлап калалар иде, онытмыйлар иде. Сез моны татар теле буенча гына әйтәсезме? Юк, бөтен фәннә. Бөтен фәннә Бөтен буенча. фәннә шулай. Ну, и тагын нәрсә әйтәсем килә? И туган тел, и матур тел. Әти-әниемнең телен белергә кирәк һәр балага. Менә сез үзегез Казан кызы. Мин Казан кызы, мин Казанда үстем, рус мәктәбендә укыдым. Балалар бакчасына йөрмәдем, мин дә вәни белән үскән кеше. Шуңа күрә татар телен беләм, шуның өчен дип уйлыйм инде үземчә. Татар теле кичкенәдән гаиләдән башласа, балалар бакчасында да татар теле дәресен балалар белән занятияларны формально үткәрмәскә кирәк. Анда менә минем кызым садикка йөрде, шундый матур татар кабинеты, ләкин татар теле бик әз булды. Укытучы җә семинарга китә, җә совещаниегә китә. Ну, ансы да кирәк инде. Ансыз да булмый, ләкин кичкенәдән башласа, шулай итеп балаларның белемләре күтәрелеп, мәктәпкә дә кызыксынып теләп баралар иде балалар укырга. Шуңа күрә татар телен өйрәнергә кирәк. Безнең татар теле бетмәсен. Җырлар да күп, матур әкиятләр дә күп, табышмаклар да балалар бөтенсен белергә тиеш. Ничек матур менә сөйләшәбез бит утырып татарча. Нигә безнең балалар да сөйләшми? Шуңа күрә татар теле үлмәсен, туган телебез яшәсен.